Сәлам, дуслар! Сәлам! Бүген бездә уңган булган сәнгатькә гашыйк Айзилә Алимова кунакта. Сәлам, Айзилә! Сәлам, сәлам! Айзилә, әйдә башта үзең белән таныштыр әле. Сиңа ничә яшь, кая укыйсың? Мин Алимова Айзилә. Казан шәһәренең 171-нче мәктәбендә 7-нче Б сыйныф укучысы. Параллель рәвештә 30-нчы номерлы музыка мәктәбендә белем алам. Синең бию белән шөгыльләнгәнеңне, музыка мәктәбенә йөргәнеңне беләм. Ә менә бу рәсемнәрне күргәч, аптырап калдым. Карале, Наил, бик матур бит. Мин рәсемнәрдә ясарга яратам, әмма сәнгать мәктәбенә йөрмим. Бу минем шундый хобби гына. Кайчак гади карандашлар белән дә матур гына сурәтләр килеп чыга. Ничек барысына да өлгерәсең? Вакытны дөрес бүлергә безне дә өйрәт әле. Минем һәр көнем планлаштырылган. Сәгать ничәдә мәктәптән кайтам, ничәдә музыка дәресләре башлана, кайчан репетитор килә, һәм бөтенесе алдан билгеләгән. Шул графиктан чыкмаска тырышырга кирәк инде. Айзилә, тагын без белмәгән нинди һөнәрләрең бар? Карате, бокс белән дә шөгыльләнәм дисәң гаҗәпләнмә. Безнең мәктәптә Ангелы Добра дигән отряд бар, һәм мин шунда йөрим. Без авыр балаларга концертлар куябыз. Күптән түгел без хосписта булдык. Булай шигырьләр язарга яратам, һәм уларны сөйләргә яратам. Бию белән җенләнүең ничә яшьтән башланды? Мине әни 4 яшемдә вакытта шарык биюләренә бирде. Аннан соң инде 5 яшемдә заманча хореография белән шөгыльләнә башладым. Пестра компания үзәгендә без биюнең төрле стильләрен өйрәнәбез. Классика, хип-хоп, модерн, контемпорари биюбез. Белгәнемчә, сезнең коллективыгыз бик күп бәйгеләрдә катнаша. Күптән генә түгел Санкт-Петербургта булып кайттыгыз. Тагын нинди уңышларыгыз бар? Әле күптән түгел без төркемебез белән Санкт-Петербургта Невский открытие дигән халыкара фестивалендә беренче дәрәҗә лауреатлар булдык. Җәй көннәрендә 2 ел рәттән Сочида Черноморская радуга дигән фестивалендә шулай ук призлы урыннар алдык. Инде 2017 елда Созвездие дуслык фестивалендә бергәләп Крымда диңгезчеләр өчен концерт куйдык. Менә бу медаль шул чыгышның истәлеге. Бу ел без әле Матч звезд хоккея дигән зур чарада катнаштык. Һәр ел Сабантуйга йөрибез. Уңышларыгыз белән котлыйбыз. Рәхмәт. Айзилә, менә уңышка ирешү өчен нинди сыйфатларга ия булырга кирәк дип уйлыйсың? Ялкынлмаска, чөнки барысы да тырышлыктан тора. Сәхнәгә чыгар алдыннан дулкынланасыңмы соң? Дулкынлану борчылу бар инде ул. Сәхнәгә чыкканча чыгыш ясый башлагач инде бөтенесе онытыла. Фортепиано белән дуслыгың кайчан башланды? Мин музыка мәктәбенә җырларга яратканга бардым. Һәм инде уку башлангач, әле фортепиано дәресләре буласы белдем. Әйгә миңа фортепиано алдылар, һәм хәзер инде мин анда уйныйм. Яраткан композиторың кем? Минем яраткан композиторым София Губайдуллина, чөнки минем аның әсәрләренең яңгырашы ошый. Ул башкаларга бик тә ошамаган. Иң яратып уйнаган әсәрең бармы? Минем музыка мәктәбендә имтиханнар башлана, һәм инде шунда мин халык көен О Зәйнәбемне уйныйм. Ул миңа бик тә ошый. Айзилә, безнең студиябызга килгәнең өчен бик зур рәхмәт. Шундый талантлы шәхес белән танышуыбызга бик шатбыз. Киләчәгендә дә зур уңышлар сиңа. Сезгә дә рәхмәт. Шаян ТВ үз эшен дәвам итә. Бездән аерылмагыз.